Шуның өчен Аллаһ тәбәрәкә вә тәгалә безнең арабызга шундый кешеләр җибәргән. Без инде Гарәфулла Кадырова белән дус идек, Аллага шөкер. Ул Ибрай авылына кайта иде, без дә анда кайта идек, мәдрәсә бергә була идек. Аннан соң шәһәргә дә килде, алар Самара шәһәренә дә килде. Шулай итеп, иншалла, догаларын бирде, үзләре дә өмет иттеләр дога кылдырырга. Инде Гарифулла Кадыров рәхмәт яусын. Үзенең сабагын бирде Аллага шөкер. Безнең хәлебездән килгәнчә шуны үтәргә тырышабыз. Догаларын кылабыз. Гарифулла Кадыровга да, Разия абыстайга да, балаларына да, туганнарына да, илаһи барысы барырга да, шугалар кабул булып, бергәләшеп Аллаһның рәхмәтенә чыгышлардан булырга насыйп булса иде. Аның юлын дәвам итүчеләр булдымы? Бармы? Болай безгә белгән нидә бу да Камилә бар иде. Ул вафат булды бит инде. Бүтән алай әйтерлек белмим мин бу да. Шулай үзләре тырышалар инде, рәхмәт яусын, тырышканнар. Тырышканнар гомер буе шул юлда булганнар. Инде шуның өчен әйе, ишан бабаларыбыз да әйе, алар, алар да догага мохтаҗ. Шуның өчен барыбыз бер догалар кылышып, шул догаларыбыз кабул булып, дөньяда бәхетле булып, ахирәттә дә җәннәттә булырга бергә насыйп булса иде. Амин.